Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсын Риева, исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Йомгак ясап, планнар билгелейбез. Ознакай районы авыл җирлекләрендә хисап җыелышлары узды. Шулай кукуруз һәм судан культуралары бигайбәт булды. 2024 елда Испартакның орлыкка үстереп барады. Бигайбәт булды, 450 центнер орлык салынды. Мәбрүрә апаның гомер бәйрәме. Тыл хезмәтчәне үзенең 100 яшен билгеләп үтте. Сәламәтлек сезгә. Рәхмәт җавсын, Аллаһым, рәхмәт җавсын. Мине болай зурлаганыгыз сездер, Ходай сезне зурласын. Этник музыка яңарышта. Калабызда Карлыгач этномузыкаль төркеме бүген канат ныгытып килә. Играю на дуэре, это такой барабан. Он состоит из ободка и натянутой кожи животного на него. Также там есть такие бубенцы. Этот инструмент – это один из самых популярных барабанов в Древней Персии и в Саудовской Аравии. Ознакай районы авыл җирлекләрендә хисап җыелышлары узды. Монда чара быел 31 җирлектә үткәрелеп, 2024 ел эшчәнлегенә йомгак ясалды, алга яңа бурычлар куелды. Кәкре елга авылы җирлегендә узган җыен хакында тулырак Эльмира Шәрифуллинда. Җыелыш эшендә район башлыгы урынбасары Роза Галиева, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов, мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, Кәкре елга авыл җирлеге башлыгы Илгизәр Мөхәммәтҗанов, Марс хуҗалыгы җитәкчесе Наил Усманов катнашты. Иң элек җирлектә 2024 елда башкарылган эш йомгаклары белән җирлек башлыгы доклады тыңланды. Кәкре елга авыл җирлеге районда иң зурлардан санала. Җирлекнең гомуми мәйданы 8313 гектар тәшкил итә. Җирлек составына 3 авыл керә: Кәкре елга, Кәтем, Якты юл авыллары. Гомумән алганда барысы 368 хуҗалыкта 695 кеше яши. Шуларның 240-ы пенсионерлар. Хисап елында үзара салым акчасына авыл территориясе, зират һәм авыл эчендәге юллар төзекләндерелгән, пожар куркынычсызлыгын тәэмин итү, су линияләрен ремонтлау буенча эшләр башкарылган. Кәкре елга авылы җирлегендә үз көче белән баручы сирәк кенә хуҗалыкларның берсе Марс хуҗалыгы районда иң алдынгы хуҗалыклардан санала. Ел авыр булуга карамастан, нәтиҗәләр канәгатьләндерә, ди хуҗалык җитәкчесе. 1591 гектар җирдән 28740 центнер бертик җыелып алынды. 1 гектардан 13-17 центнер тәшкил итте. Шулай кукуруз һәм судан культуралары бигайбәт булды. 2024 елда Испартакның орлыкка үстереп барады. Бигайбәт булды, 450 центнер орлык салынды. Бу орлыкларны орлык инспекциясендә тикшерелде. Алар барысы да югары кондициялы. Наил Усманов чыгышыннан күренгәнчә, хисап елында урып җыю эшләре октябрь ахырында тәмамланган. 1591 гектар җирдән 28740 центнер бөртек җыеп алынган. Уңыш 1 гектарга 17 центнер тәшкил итә. Район башлыгы урынбасары Роза Галиева авыл кешеләренә хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Безнең Кәкре елга авыл җирлегендә менә Илгизар Максумович аның башлыгы, хуҗалык җитәкчесе Наил Миргасимович халык алдында отчет тоттылар. Халыкка барлык шушы авыл җирлегендә эшләнгән эшләрне күрсәттеләр, фотографияларда, докладта. Шуңа күрә минем уйлаганча халык бик канәгать, бик рәхмәтле шушы җитәкчеләргә. Очрашу барышында авыл фидакарьләренә, хезмәт һәм тыл ветераннарына медаль һәм бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә урам юл шелтәрендәге җитешсезлекләрне бетерү эшләре дәвам итә. Юл хезмәтләре юл өстегенең сыйфатын саклап калу өчен махсус технология кулланалар. Махсус асфальт-бетон катнашмасын югары дымлылык һәм тискәре температура шартларында да кулланып була. Шул ук вакытта бу машина юлының кимчелекләрен тиз арада төзәтергә мөмкинлек бирә. Юл өстегенең җимерелүенең төп сәбәбе температураның кискен үзгәрүе. 1 февральдән башлап калабызда 170 квадрат метр юл өслеге ремонтланган.
Күннәр жылыта башлагач, зыян күргән участоклар кайнар асфальт ярдәмендә торгызылачак. Мондый ремонт таләп ителә торган урамнар исемлеге формалаштыру өстендә эш бара. Башка темаларга. Әлмәт районында 100 яшын тутырган 13 кеше яши. Алар арасында тыл хезмәтчәне Мәмбрүрә Нурмөхәммәд кызы Шәймәрданова. Ул кичә үзенең 100 яшын билгеләп үтте. Бу уңайдан Мәмбрүрә апаның өендә бәйрәм кәефен күтәрерлек кунаклар да күп җыелган. Юбилейда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Тулырак киләсе минутларда. Айдар, Башкарма комитет тәмин. Рәхмәт. Мәмбрүрә Нурмөхәммәд кызы Әлмәт районы Гөлбакча авылында күп балалы крестьян гаиләсендә туа. Ул кечкенәдән хезмәт һәм җаваплылыкның нәрсә икәнен белеп үсә. Тормышта күргән барлык авырлыклар аны сындырмаган, ә киресенчә холкын ныгыткан гына. Бәйрәм көнендә аның ие тулы кунак, шәһәр башкарма комитеты, ветераннар советы, социаль яклау советы вәкилләре, хезмәттәшләре, туганнары һәм якыннары җыелган. Банкым белән сәламәтлек сезгә. Рәхмәт дәүсен, балакаем, рәхмәт дәүсен. Мине болай зурлаганыгыз өчен, Ходай сезне зурласын. Бик зур рәхмәт безнең больниста эшләгән өчен. Бик зур рәхмәт, бик күп кешеләрне ишеттегез. Бик күп кешене ашаттыгыз, без тогрылык эшләдегез. Бөек Ватан сугышы башлангач, аны Пермь ягына төзелешкә җибәрәләр. 5 ел дәвамында ул төзелеш объектларында эшләп, авыр физик эш башкарган. Шулай ук тимер юллар төзелешендә катнашкан. Сугыш тәмамлангач, Мәмбрүрә Шәймәрданова туган ягы Әлмәт районына кайта. Анда хезмәт юлын дәвам итә. 1950 елдан ул Яңа Кәшер авылында колхозда эшче булып хезмәт куя. Аннары табиб амбулаториясендә санитар һәм пешекче булып эшли. Бүген юбиляр 5 баланың бәхетле әнисе, 10 оныгының әбисе һәм 13 оныгшыкның дәвабисе. Җиңүгә һәм күп еллык хезмәтенә бәяләп бетергесез өлеш керткәне өчен Мәмбрүрә Нурмөхәммәд кызы күп кенә бүләкләр, шул исәптән Бөек Ватан сугышында батырлык өчен медаль һәм хезмәт ветераны исеме бирелә. Алса Әхмәтҗанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә яшәүче халыкларның этник музыкасын торгызу өстендә эш дәвам итә. Татарстан нефтчеләре милли мәдәният белән якыннан танышырга, аның байлыгы һәм тирәнлеге белән илһамланырга мөмкинлек булдыруны балалар иҗаты аша да тормышка ашыра. Мисал өчен, Василий Самойлов исемендәге 2 номерлы балалар музыка мәктәбендә Карлыгач этномузыкаль төркеме бүген канат ныгытып килә. Әлеге коллектив белән якыннанрак Рәдифә Нурманова танышып кайтты. Карлыгач этномузыкаль төркеменә 2022 елның 1 июлендә нигез салынган. Шул вакыт аралыгында биредә шөгыльләнүче егетләр һәм кызлар күп санлы фестиваль һәм бәйгеләрдә үзләрен танытып та өлгерә. Әлеге егет кызларның иҗаты Татнефть хәйрия фонды тырышлыгы. Уен кораллары 19 гасыр үрнәкләре буенча махсус тектерелгән костюмнар, хәтта туташларның бизәнгечләре дә. Буларның барысында фонд тәэмин иткән. Ансамбльнең җитәкчесе Рамис Аксенов, укытучылары Лариса Магнавиева һәм Александр Титов. Барысы бергә төбәгебезнең урта гасыр музыкаль мирасын дәвам итүчеләр. Мы для себя эту планку поднимаем, мы растем, у нас произведение. Беренче булу һәр вакыт җаваплы. Без үзебез өчен дә бурычларны катлауландырабыз, чөнки алынганбыз икән үсәргә кирәк. Владеть этими инструментами. А сейчас уже какие-то новшества, обработки нам делают, помогают. То есть вот мы берем, но первым будет сложно и держать вот эту планку первыми. Алина Гайсина 2 балалар музыка мәктәбе укучысы, музыка белән 10 ел шөгыльләнә. Фортепианода уйный. Карлыгач төркеменә килгәч тә ул дойрада уйнарга өйрәнгән. Бу фарсы гарәп илләрендә традицион музыка башкару өчен куллана торган барабанның бер түре. Бигрәк тә Үзбәкстанда һәм Таҗикстанда иң киң таралган уен коралларының берсе. Я играю на дойре, это такой барабан. Он состоит из ободка и натянутой кожи животного на него. Также там есть такие бубенцы. Этот инструмент это один из самых популярных барабанов в Древней Персии и в Саудовской Аравии. На нем исполняют всякие темпы и совершают всякие шаманские обряды. Камила Галяова мәктәпкә флейтада уйнарга өйрәнү өчен килгән. 4 елдан соң курайны үзләштергән. Икесен дә яратып уйныйм дип сөйли. Карлыгач төркемендә уйнаганда кигән күлмәкләребезгә кадәр уңыш китерә, ди ул.
Этот костюм очень красивый, мне кажется, все обращают на него внимание, он очень яркий. Когда мы играем, ощущение, главное сыграть правильно, и думаю, что мы хорошо сыграем и займем какое-нибудь место. Қорылғаш ансамблі республика бүтін Россия һәм халықара конкурсларда көп тапқыр жеңуші. Ансамбль түрлі концертларда, семинарларда, конференцияларда, остаханаларда актив катнаша, апрель айында ул Түркиягә барырга җыена. Радифаның Манвалик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыруыбызны спорт яңалыклары белән дәвам итәбез. Калабызда Әлмәт баскетбол лигасы старт алды. 13-нче сезон уеннары Әлмәт политехник техникумы мәйданында уза. Быел җиңүчеләр исеме өчен 7 яшь категориясендә командалар көч сынаша. Чираттагы рейтинг очколары өчен кызу уенны безнең Чыры төркеме дә күреп кайтты. Эмир Саматов 2 елга якын актив рәвештә баскетбол белән шөгыльләнә. Мондый уеннарда башка командалардан көчле якларын күреп, киләчәктә аларны үзенең командада булдырырга мөмкин ди ул. Соңгы яршалы командасы белән очрашуда алар 27-гә 40 исәбе белән җиңелсә дә, үз позициясен аңлау өчен оттыру да кирәк ди егет. В баскетболе важно это быстро бегать. Баскетболда тиз йөгерү һәм яхшы техника булу мөһим. Ләкин аннан да команда белән бергә уйный белү мөһимрәк. Соңгы уенда каршы команданың һөҗүмче урынында да, саклаучы урынында да, буҗыра астында да уенчылары бар иде. Безгә дә шулай өйрәнергә кирәк. Я хотел бы так же, как они играть. Командалар уйнаганнан соң хөкемдарлар очрашуның иң яхшы уенчысын билгели. Һәр спортчы әлбәттә әлеге исемне яуларга омтыла. Алабугадан Эмир Дал Зей командасы белән уйнаганнан соң әлеге исемгә лаек була. Очрашуда алар 44-кә 18 исәбе белән җиңү яулый. Чтобы стать лучшим игроком, нужно мозг, думать очень хорошо. Иң яхшы уенчы исемен алыр өчен беренче чиратта уйларга кирәк, тактика булырга тиеш. Аны файдалылык коэффициенты буенча шутлап чыгаралар. Әлеге исемне һичшиксез җиңүгә иң күп өлеш керткән уенчы гына ала. И кому дается это самым лучшим игрокам, которые больше всего сделали в этой игре. Югары тизлек һәм топны ерактан ыргытуда осталык күрсәтеп, мәйданчыкта 2013 һәм 2005 елгы 2 мирас командасы уйный. Алар иң яшь категориягә керә. Барлыгы 7 яшь категория: ир-ат, хатын-кызлар, студентларның 1-нче лигасы, үсеш лигасы һәм балаларның 3 төркеме катнаша. Такие соревнования дают развитие. Мондый ярышлар Татарстан Республикасында да, Әлмәт шәһәрендә дә баскетбол үсеше өчен яхшы. Яшь буын белән бүгеннән үк шөгыльләнергә кирәк. Алар алга таба көллият, университетларга укырга кергәч тә яраткан уены белән шөгыльләнүен дәвам итәчәк. Институты и так далее продолжат заниматься любимой игрой. Бу очрашуда 2013 елгы спортчылардан торган Мирас җыелма командасы 30-га 14 исәбе белән җиңү яулады. Ял көннәрендә Бөгелмә районы Карабаш бистәсенең Нефтче стадионында атларда көрәш буенча аударыш турниры булып узды. Аны Карабашның атаклы ат үрчетүчеләренә багышладылар. Чара ватанны саклаучылар елы кысаларында, шулай ук 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан уздырыла. Турнирда Лениногорск, Ютазы, Бөгелмә, Әлмәт районнарыннан спортчылар катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Аударыш ярышы зур бәйрәм, бигрәк тә Карабаш бистәсе халкы өчен. Стадионга олысы да кешесе дә килгән. Бер сүз белән әйткәндә, ат ярышларын яратучылар җыелган. Монда атаклы ат үрчетүчеләрне, ат караучыларны искә алалар. 97 яшьлек Хәнәфия Рамазанов аларны яхшы хәтерли. Бөек Ватан сугышы башланган елларда аңа 12 яшь була. Шушы Карабаш авылында 12 бригада. Һәр бер бригадада 50-60 ат. Ул вакытта техника юк иде. Бөтен кешеләр, бөтен безне туйдырган, ошаткан, пешерткән ат кеше белән, ат ярдәме белән яшәдек. Сугыш вакытларында техника булмаганда ат белән армияга сугыш солдатларына ипи яшатып, ат белән сөреп чәчеп вурып, шуларны туйдырдык.
Аударыш ярышы инде традицион чарага әверелгән. Бистә халкы гына түгел, спортчылар да аны көтеп ала. Ярышларда алар үз осталыкларын күрсәтә. Аударыш көрәше кагыйдәләре гади. Бу турнирда татар көрәше белән уртаклык бар. Егетләргә ат өстендә калу мөһим. Ярышучылар икәү һәм алар бер-берсен аттан сөйрәп төшерергә тырыша. Бу эшне егетләр билдәге бауга тотынып кына башкара ала. Әгәр дә кемнең аягы җиргә тия икән, ул җиңелүче булып санала. Біздің традиция кірді, не үшін десеңіз, өзіміздің бабаларымыз бұрын заманнан көпме біз де бәлекей қатыр еді, бізге сөйлейлер еді, атшылар еді деп, мына шул атшыларға бағышланған, өзіміздің енді бабаларымызға бағышлап, андан соң енді 80 жыл мына ватан соғысында біздің бабайлар шулай отлар белән суышып кайткандар бит инде, айма, аларга бағышлап, мына шундай 3-нче тапкыр үткәрәбез. Ярышларга Лениногорск, Бөгелмә, Әлмәт, Ютазы районнарыннан спортчылар җыелган. Максатлары бер җиңү яулау. Егетләр 80 килограммга кадәр һәм аннан өстә булган авырлык категорияларында көрәшә. Самат Нәбиуллин белән Азат Зәкиев көрәше аеруча кызыклы булды. Чисто везение инде. И все. Тут ни опыт, ничего. Просто везение. Бәйрәм кунаклары өчен борынгы уеннар: аркан ыргыту, таш батыр, таш ыргыту, камыр батыр, бүрәнә белән йөгерү, атка атланып уктан ату, мәргән укчы, көндәшне түгәрәктән этеп чыгару, кыютырга уеннары оештырылды. Карабаш мәдәният йорты үзешчәннәре чараны үзләренең музыкаль номерлары белән бизәделәр. Нәтиҗәдә үз авырлык категорияларында җиңүче дип Айдан Хәйруллин, Арслан Сахапов, Ранил Әхмәтҗановлар билгеләнде. Барлык җиңүчеләргә һәм призерларга кубоклар, медальләр, грамоталар тапшырылды. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Олсун Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.